Ошол не болор. Пишем. Бирер түгәрәккә йөргән булдымы вот болашакта? Бирер хәзер бит ул карасаң, вот вроде конкуренция юк, но барыбер рус садиклары алыйкмы, ну теге балалар ничек дип әйтим, балалар өчен ул мөмкинчелекләр, ул хәзерге булган түгәрәкләр, ул нәрсә генә юк хәзер, әйме? Бик күп. Ләкин ул шәһәрдә бик күп. Сөйлә әле. Мин инде үзем авыл мәктәбендә укыдым, шуңа күрә мин безнең түгәрәкләр дә авыл түгәрәкләр ничек аңлатыйм инде. Көтү түгәрәге. Көтү түгәрәк. Кемдер бәрәңге утырта икән, димәк бүген түгәрәк шунда. Юк, ничек дип әйт. Менә нинди түгәрәккә йөрдем икән, йөрде дип уйлыйсың мин. Менә кыяфәткә карап мен ничек. Белмим, нинди түгәрәкләр. Авылда вообще мин если честно теге күз алдына да китерә алмыйм нинди түгәрәкләр була ала авылда. Ну, авылда берәр спорт түгәрәкләре була. Спорт шул төп түгәрәк, төп бокс, футболдыр, шундыр. Шуның эше волейбол, не көрәш. Көрәш ул по умолчанию бүтән настройкада булырга тиеш көрәш. Автоматик. Мин үземне лән дитеп шәп көрәшче дип атамасам Мин дә. Мин, наверное, күпчелек шул кемнәр көрәшкә йөрийди, аларга разминка өчен, тренировка өчен генә идем. Син түгәрәккә мешок булып йөрдеңме ни? Мин әлдә мешок булып йөрдем күрмисең. Ты анда була бит. Нидә көрәшкә мин авылда теге спорт базага инде аларның тренировочный җирләренә кергән бар. Анда шундый ком тутырылган, шундый кешегә охшаган, шундый теге авыр ни атайы гел. Аның даже егет. Син сөйләвеңдә бит син юк булганың юк, по-моему, авыл түгәрәкләрендә. Авылда спорт базага кергән идем. Без син просто безнең авылны белмисең. Юк, безнең авылда тоже бар андый комплекс. Комплекс түгел ул. Спортивный комплекс батыр дип атала, бар ул безнең авылда. Сезнең авылда спортивный Аны бассейн дип комплекс. төзегәннәр иде, ятты ул 20 ел, аны резко, әллә белмим мин аны бер-ике ай эчендә төзеп аткандыр, тиз генә максимум. Тикшерү киләдер, может. Чтоб ты понимал, настолько тиз, менә төнья плиткасын ябыштырганнар, һәм ул кире куба башлаган, уже иртән проверка килә, и мәктәп балаларын бастырганнар, булай шартлар белән, короче. Котлап. Проверка килгәндә, хоп, күрмәде типа. Шартлар белән балалар тора, короче. А что так? Можно было, что ли? Это же... Вот. Яра, түгәрәкләр турында. Мин йөрдем шашматка. Һәм әйтергә кирәк, ул түгәрәкләр кайчан бетә, ничек бетә? Укытучы үлсә генә бетә ул түгәрәк. Да. И менә бит шәһәр түгәрәкләренә. Или запойга китсә. Андыйларда бар иде, андыйларда. Бу түгәрәгенә дә йөрдек без. Так, әйдә. Менә бит шәһәр түгәрәкләрен ничек була, отзывлар, менә безнең бала шунда йөри, вообще әйбәт специалист, укытучысы ни, яхшы, шәп фәлән. Авылда бит авылда алай булмый, то есть авылда ул бүтәнчә. Менә атаң да шуңа йөри иде, син дә бер. Атаңа да ул өйрәтте, әнә бер дигән. Атаңа да ул өйрәтте. Бабаңны да укытты әле ул. Бабаңа да эләкте. Шундый түгәрәкләр язгыз әле, кем нинди түгәрәккә йөрде икән? Кызык бит. Мин беләсеңме? Һәм мин үземнең менә син әйтә алмадың инде түгәрәккә йөргән, но мин йөрдем брейк данс түгәрәгенә. Чужой треш, bir-iki движение күрсәт. Килеп чыгаймыз. Мин buradan bütün ömrümü ожидалайм. Менә любой нәрсә әйтсәң бу нормально булыр, но брейкданс түгел.
Сіздің, получается, вообще заман шабылған бүтіней бе. Иә. Біз Ну, иншек. А сен Қазақстандырмен кім өткәрәйді ол түгәрәк не болман. Вот міне қазір жоңа барабыз бітінде. Көп мердің, кім Қытай. Физрук оқытай, иә. Ил физкультура дәрісінен особо айырылмайды енді. Қолларын үске, осыға секірәбіз. Да, прыжок через ката точно брейкданс болсам. Верхний брейкданс. Ол яшигі дейді, ол яшигі дейді, оқып қана қайтқан. Вот шындай түгәрәк уздырға планлашты, нәрсе ойлағандыр, нәрсе өмет еткендір, кіші да үйрейді. Нәрсе өтейтін дер оңалық. Олман бірәр ел точно үйрген міндірейінде мен. Оның видеоларда бара. Фотографияларда, е. Ну, брейкданс, конечно, утрден брейкданс. Мен олайық үрмәдім. Сіздің де түгәрәклерге ерді. Менің түгәрәклерім Дұға көбейе. сөйлеймін де әзірәк бұлай битлеріні бұя бар, шахматны нетіп, бұлайлар ту. Бұлайлар биг бергек. Да. Кішкіне файл басты. Әді ол бақты бақ файл. Мош. Yok, вообще, ғылмен, файдалы болды мысың сенің үшін? Сенің дейдір, міне, күлкіден башқа тағын бірер нәрсе алдың мұ неден, түгеректен? Ну, физрук білән көрішілер едім. Файда болғандар. Олды. Құлыпта. Ну, ай. Әлі бит әлі ұлтығы. Сенің шахар дискотекасында танцполда нижний брейк деген кіші көрген бар ем ашы. Вот, мен сондайлар біз мектепте оқығанда, 10 класстар болғандар енді үйрейдік Башкирия Октябрьскийға клубқа, ночной клубқа и вот шонда зря үйрендік шул давай. Бір-біріңіз бен батыл. Да, можно сказать, тогда, да, вот шондай. Мош. Сіз, получается, прям американский яшілер көбіктігі. Сіз колледжда оқымадыңыз ма, случайно? Штат Ютазырсың, да? Ютазы. Болашақта түгерәклерге бик көп ердім, әйме? Бәлки брейктанста болғанда, мен қазір қатырлап бітірмеймін. Ол түгерәклер орасында менем ең яратмағаны бию едінде. Биюге еру. Бәнік үйрейдің? Соң әнелер айтайы, мен үйрерге керек, сен жүрші, міне жырлайсың, берге де керек мотор етіп. И берділер мені народный биюге енді. Ну, халықшан, сондай рус халық биюлері, татар халық биюлері түрлі. Онда енді өзің айтмашты, балашықта бітіне менен брейк-дансқа үйрес келе. Онда бұлай түріп белге қойып, шәл-тәті-дәті-дәті-дәті-дәті олай түріп секіріп үйрес келмейді енді. Биюде, тізіп бастыралар да, башта разминка көбігей бір өткәрелер енді. Онасын кей қоялар да шылай диагональ бойынша, нендейдер бірінші ең тәжірибәлі биюші, нендейдер движение алсай, бүтінісі артынан қабатлап, шын движение нетелерін. Мен шыны вообще ұратмеймін деп, потому что мен соңғы бұлайым тәге. Хәм бүтінісі ялса бітіріп, бүтінісі қорап тұра бітінде кімі жиғаса. Есентіңді, келіп шықмай. Кімдір күлейінді, мен шоны қайырланып етейім. Әлі нәрсеге, короче, бір шул 5 тапқыр барғамындар немен анда. Ну, ең есті қалғаны. Даяк, давай, да. Егіт кіші болғаш беттінде, дзюдо, самбо, шындай түгеректерге де керек. Меңа бір 5-6 яш болған мекенінде. Әнелер мені яздырдылар, шында үй янында бір зор мектепте тэквондо түгереге. Бірінші күн енді. Халықта байтақ. Больше сказать, бик нағызақ шықарный история, әйме? Так, давай. Айрышада қызық деймін. Күлмәгіз. Мен бала айдым. Так.
Короче, не, все, кірдік, все, разминка, то есть, мен бірінші тапқыр, әлі бірсінде білмеймін. Тренерна айырыша білмеймін енді. Тоже шулай, башта разминка, не, әттелер қойдыр, онда күтіп тұралар енді. Разминкалар не өтті, а тэквондода, онда енді айырыша растяжка бек мұхим әйбір. То есть, онда прям мощно, жесткий трэп растягивать тәлер. Онда где-то башта бір ярты сағат разминка, и мен хатерлеймін міне, уже кіргенде менің сиес келей. Так. Тренировка бара бетінде, ну, мен там тренировкадан соң кіремін туалетқа ярар. Все, разминка туда-сюда, растяжка башланды. Все, растяжка. Ну, онда шундай жестко растягивать тәлер, тігі. Прям тігі бұлай отырасың, и тәнің білән маңғайың білән тізлерің нетерге тиішсің. Тимейсің екен, прям тренер по круг, мене шулай тігі круг бойынша барада, и бір-бірсіне, бір артлы, әр бірсінің орқасына ұттыра, короче. Прям тігі, давай, тігі, ну, типа. Менім шырат жетті. Қатырлесіз, менім бет. Сәс келі. Шулай тұрып, тренерінің отыруы болды. Мен лаштырдатып сеп жібердім. Өзім растягиваюсь, өзіме ауырта, өзіме сүйем, рахат. А сен сразу айтпадың, что ли, ну, типа... Жоқ, мен какой анда, наоборот, мен тігі... Думал, ну, ладно, сезілмәс әлі, может, да? Әйе, сезілді, и все, ну, әйтмәдім бірсіне де, все, тігі, ол дальше кеттейінде, ол бітан, сезмей мен, осқа сүйгенді, білмей бітінде. Бәлки мен анда тігі, прям, иркінләп сүймәгәміндір, тігі, просто сық сүйіп алдым, тігі, все, жетер, деп тігі. Ну, қатерлейм, стресс енді, бала үшін, сен прикинь. Конечно. Стресс. Әлбәттә. И дальше кетті, анда қойдыр по кругу жүгіреміз. Мына шул диалогны хатırlayayım. И бір малай, анда то ли барны бастырдылар енді нетерге. И бір малай шундай, о, смотри, ты чё, написал в штаны? И шундай, нет, это я просто вспотел. И әйтмәдім бірсіне де. А сен все прям тренировка біткенше шо ерді? Әйе, шулай жүрдім енді, нешікті анда. Иқтибар етмегендерін. Әйден бет анда зур зал, зур мәктәпнің спорт залы. Балалар да көп. Әти оны сездім. Мен мұны дальше қатырым. Үйде да бір кім білмейші қалды ма? Бір кім білмейші қалды деп истәменім. Бәлки әти білгендірін де білмеймін, но... Ну, менің үшін тегі шундай стресс болды. Ну, бүтән жүрмәдім, мен анда. Бүтән бармадым. Шундан соң всякий каратедер, негадер, мен желанием бітті. Ну, шундай, конечно. Ну, әнелерінде оңлаймын демен. Білесің, баланы бітінде түрлі яқтан өстерге керек делер. Міне қазір айырыша көп бітінде психологлар, түрлі тренерлар, коучлар ол яқтан. Хәм шундай фикірде енді алар барсында тәге. Баланы түрлі яқтан сынап барарға керек. Мұны сына еріп қарасын. Тәге, бердің, еріп қарады, анасын қойсы соши, шуларыны қалдырдың. Менің шырақта енді просто әнелер түрлі яқтан өссін деп бергенлер енді түрлі түгеріклерге. Ол бетінде сен биюші болсын деп беру түгел бетінде елі анда такванист болсын деп. Астына сүйуші болсын бұл деп. В итоге шулай шықты да енді. Жоқ, ол яқтан әнелерге мен рәхмәтлі. То есть, кімдер әйті бітінде слишком тігі көп болса түгәрәклер баланың балашағы юғала деп енді тігі ойнарға, нетерге әлбәттә күніндір бит ол просто вот күні вот расписанный полностью мәктәп, түгәрәклер, кешке нәрсе иріш қарға, иқларға ятырға тігі 2 күн сайын шулай оқ бара. Енді периодлар бар е. Тігі, прям, бұш уақытым yok едінде. Мәктәптен қойтам, тігінде кетем, аннан қойтам да мұнда барам, аннан соң кеш білен вокалға барам, потом үйге қойтам да, дәрістерін ішлейм да, ұйқларға ятам. Вот. Но
минем нишләптер балачакта ул теге стресс дип истә калмаган. То есть мин чөнки барыбер мин вокалга, нигә мин яратып йөридем инде, теге теләп йөридем инде. Ну аннан соң бит еще баланың шундый нәрсәсе бар диләр теге. Кай вакыт аңа ошарга мөмкин, но ул теге бераз ялкауланып нитмәскә мөмкин инде теге. Юк, барасым килми минем монда дип теге. Ул моментларны ойра белергә кирәк дигән. Ансыз да бардыр, мен аннары соң бит менә мисал өчен кемнәндер нәрсәләр килеп чыкмаса, аннан көлергә мөмкиннәр анда һәм ул анда бүтән бармаска мөмкин. Шулай бит. Менә син мисал өчен, ну, авылда ул бүтәнчә инде. Чөнки авылда бит инде синең үзең әйтмешли, ну, монда йөрмәсәң өеңдә утырасың. Олай түгел. Түгәрәкләр сәгать допустим 4-ләрдә, 5-ләрдә допустим, син монда йөрмәсәң, димәк син маллар карыйсың. Да, ул яктан түгәрәкләр бар. Ну вот. Вот. Шуңа күрә ул нәрсәне, вот мин хәзер уйлыйм, барыбер балабыз үсә бит инде. И типа ничек эшләргә, вот аны бирергәме ул кадәр түгәрәкләр менә или бирмәскәме? Ну, син әйтмешә, аны демо-версиялар булырга тиештер инде, монда йөреп карады, о, нормально. Шулай дип уйладым да мин, әйме. И хәзер башка килеп ниттем мин бит аны, если честно, без аны уже әле 4 айдамы бассейнга бир. Юк, баланы мин йөдәтмим, түгәрәкләргә бирмим. 4 айда менә шул бассейнга йөреп алды и все. Юк инде бассейн анда бүтән шәрәк бүтән чакма теге. Әйе, бассейн ансын теге общее физическое развитие. Вот, но әйтәм бит, менә ул теге иҗат ягыннан менә яратып йөргән түгәрәкләр. Ансы менә истә, ансына мин прям теләп йөридем. Инде. Менә вот җырлар биюләрне әйе. Биюне әйтми, биюне түгел. Минем бит әле бар баян, музыкалка бар иде. Музыкальный мәктәпне мин һәр вакытта да вот онда мин вообще теләмичә йөрим. Нигә? Ну белмим, миңа беләсең нәрсә ошамый иде. Киләсең музыкалкага, мин аңлыйм аны общее развитие өчен кирәк, әйме? Ну менә мин җырларга яратам. Минем җырлыйсым килә. Нәрсәгә сез мине баянда уйнарга өйрәтәсез? Ну минем баянда уйныйсым килми. Аны прям вот теге кирәк. Өйрән менә бу этюдны. Өйрәнергә кирәк. Так, өеңә кайтасың, 1 сәгать баянда заниматься итәргә кирәк. Ә минем өчен ул шундый прям вот кайтаем, ну нитәсем килми. Баянны өйрәнмәсәң, вокалга йөрергә ярамый. Ну, грубо говоря. То есть бөтенесе нидә бара? Оптом. Пакет кружков. Пакет кружков бара. И аннан соң Пакет кружков творческий сезгә. Так. Вокал, запасной штан. Просто запасной штан. Не. Вот вокалга йөргән, аның бит инде теге музыкалкада гына түгел, аерым түгәрәкләрдә бар. Анда инде мин прям вот теге укытучылары да шундый булгандыр инде. Теге ал бит баланы бит әле нитергән. Син үзеңдә балалар белән эшлисең. Аларны бит игътибары ай, аны бит җәлеп итер өчен, аны беләсеңме теге кызыксындырыр өчен. Һәм ул кызыксындыруны узак вакыт тутар өчен. Аңа мин вот клип төшергәндә, мин башта теге клип төшердек балалар белән мәктәптән балалар чакырдык. Башта күңелле әйтик, hey, потом все булды, хәл бетте. Шуңа кадәр энергияны суыралар биталар просто. Яратам мин аларны балаларны, ләкин күпкә җитмим мин алар белән. Вот. Мин дә шулай. Һәм шунда уйладым, әйтәм, укытучы булып эшли алмасын мин, наверное. Вот, вот укытучыдан тора, менә мин йөргән түгәрәкләр, вокал түгәрәкләрендә. Анда инде теге, җәлеп итә алганнар, ниләр, укытучылар, чөнки мин бит теләп йөрдем анда. Теләп йөрдем. Миңа ошый иде, теге ошаган җырларны өйрәнергә биреп, даже теге теләп тели өйрәнә идең анда. Ул яктан менә нәрсә ошый бит инде балага. Кайсы яктан үсәсе килә баланың, менә шуны сизергә кирәктер. Ул яктан миңа вообще теге әтиәниләр ул яктан нык тырышканнар инде. Миңа повезло ул яктан. Шундый тәрбия. Шундый тәрбия. Син бит төпчек балаймы? Әйе. Минем әле ике абый бар. Син вообще тәрбияләктем икән. Мин тоже төпчек бала, но минем улы опам. Но сиңа, наверное, тәрбияләккәндер еще абыйларыңнан, да?
Но ничек деп айтайын, но алар миңа сугар үшін слишком зурый, по сути. Но біздің бит яш айырмасы зур абый белән 17 яш. То есть ол миңа 2-3 яш 4 яшта сугам десе да, ол бүтін уже абзый кеше. Да. Шуңа айтам бит тәрбиялек кен зато. Алар, да, нормально. Или бар китәлемнән йөрмә. Или шуайрак ем. Мен калсалар 20 яшьтә тегесе кайсы кайда йөргәндер. И шуңа күрә теге еш бергә булмаганбыздыр без. Шуңа күрә мин андай берләрне бик хәтерләп бетермим. Ләгәйме берәрсеннән дигәндә, тидән ләгәй инде. Ләгәйме? По-любому. Тегеләргә ныграк ләккән, короче. Миңа не әйтте, олым син ничего, абыйларың вообще нык ләгәй диде. Ул нигәдер мин тынычландыра. Кирәк тә бит. Әйтәм бит, мин кичкенә чакта вообще, нык авыр бала идем. Просто белмим инде. Вот син укытучы булсам, син бишала тыккан булырым, наверное. Син йомшак күңелле бит. И андый тәрбия миңа мәҗбүри иде, по сути. И абыйлар тоже икесе характерлы. Зурысы йомшак характерлы. Ну, не, йомшак дип инде. Һәр вакыт минем яклы, ул нәрсә өйрәтә теге. Бана булай тирбәйтергә кирәк. Если что, син сразу бер. Йомшак характерлы. Да. И ништер, әзрәк чувствовал синде. Ул еще теге егет кешенең кесәсенә һәр вакыт акча булырга тиешмә. Теге шундый. Вот бер көн шалтырата 15 мең юк мәҗәткә әйтәм бар. Йөргәндә егет кешенең кесәсенә гел акча бар. Ортанчысы ул нейрак инде такой, үзенчәлекле характерлы ансы. Вот. Ансы күбрәк техникага өйрәтте. Нәрсә вот теге техниканы яхшы белә, иштеге мотороллер сүтәргән да, тегесен җыярга, лайтергә теге кулына килә, шул ләккә өйрәтте инде. Менә шуңа күрә әтидән мин күбрәк тәрбия алмаганмындыр, алардан алганмындыр, наверное. Юк, кызым, мин беләсез, мин син сөйлисең, әйме? Синең бит абыйларың булган. Минем өчен ул һәр вакытта да хыял иде. То есть минем 2 туган дип алыйк, 1 туган, минем бүтүнесе апалар. Минем бер абыем да юк. Вот ничек нитәйме, айрыла. То есть минем бүтүнесе апалар һәм минем өчен теге, минем хәзер хәтта бер ни бар, история, бер вакыйга. Мин настолько теге абыем булсын дип хыялланаем. Берсендә безне җибәрделәр, короче, ни белән, төркем белән җыр төркеме инде. Турцияга. Нормально. Төркиядә без что-то нидер конкурстан иттек дә, анда Төркиядә укып, обмен студентов белән укыган татар егетләре бар иде инде, теге Казаннан, Чаллыдан. И шулар безне килеп инде, делегация, без шулар танышып, нитеп. Шунда бер Динар исемле егет белән прям танышып, ул нитеп инде. Ул мин уйлыйм инде, ул бәлки минем бер апама гашыйк булгандыр ул егет. Һәм скорее всего, минем аша нитмәкче булган. Һәм без моның белән все контактлар белән алыштык инде, все тегеләбе, то есть миңа бер 10 яшь булса, ул инде студент, то есть, теге. Вот уже Татарстанга кайткач, берничә ай үткәч, ул безгә кунакка килде, короче. То есть, менә шундый простой егет, ул вакытта да бит инде теге. Әйтмәсәм, вот хәзер бит ул сәер бит дип, теге ничектер сәер булыр. Тип, нидер, томнош түгел, егет что-то кунакка килә. Ул вакытта теге, менә мин Чаллыда әле сезгә кунакка киләм, тегелә булай, все. И бу беләсеңме? Ул безгә кунакка килеп, әниләр белән теге аралашып, әйдә, паркларга барабыз, тегелә булай дип, без аның белән паркларга барып. И мин прям помню теге, Динаровый исемем абыем буласың. Шундый теге, беләсеңме теге, балачак шундый ни теге, шатлык теге. Прям белмим инде теге, хыялым тормышка ашты шикелле инде. Сезнең белән булдык без, Рамил. Фаил. Миңа калса бик кызыкланган килеп чыкты. Миңа да бик ошады, бик рәхәт булды. Рәхәт әмсәштек. Кызыклы темалар гомумән. Ой, әле сөйләшәсе темалар бик күп. Әгәр дә сез язасыз икән комментарийга, менә шушы темага да сөйләшегез әле, бигрәк кызык булыр, белергә дип
Ясагыз без ул темада күтәрбез монда Әйе, әле без бит монда кунак та чакыра алабыз. Булыр. Бәлки- Менә да бер урын бар әле безнең. Әйе, бәлки сезнең тәкъдимнәрегез булыр, кемне чакырырга була, кем белән менә кызык булыр сезгә әңгәмәне тыңларга. Шуңа күрә уялып тормагыз. Языгыз комментарийларны шулай итеп бергә ул комментарийларда без сезнең белән әңгәмә корырбыз. Шуңа күрә сез языгыз комментарийларга, ә без видеода сезгә җавап бирербез. Баласкомга язылыгыз, дусларыгызны чакырыгыз, әниләрегезне чакырыгыз, бәбиләрегезне чакырыгыз һәм бергәләшеп шулай итеп күңелле итеп вакытны уздырырбыз. Әйе, бар да гади бар да аңлашылды. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Сау булыгыз.